Гимназия, лицей, Габдулла Тукай исемендәге Тотбүләр Михайловка күбәк урта мәктәпләрен тамамлаган укучылар үз урыннарын алгач, район башлыгы Рамил Муллин котлау сүзләрен, изге теләкләрен җиткерде. Минем теләгем бер генә сезгә, бер кашанда курыкмагыз авырлыктан, үзегезгә куегыз зур максатлар. Зур максат куйган кешенең генә тормышы бәлки авыр булыр, бәлки мәшәкатьле булыр, ләкин ул бик кызыклы булыр. Зур мәшәкать, үзегезгә зур максатлар куеп, шул максатларыгызны тормышка ирешергә насыйп булсын. Район башлыгы укуда зур уңышларга ирешкән егет-кызларга медаль тапшырды. Михайловка мәктәбе укучысы Зарина Пучинцова җавап сүзендә алга табада сынатмаска шандырды. Укучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демидов, аның урынбасары Марина Бадреттинова, мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов тәбрикләде. Рафаэль Демидов һәм Марина Бадреттинова кичәдә балалары мәктәпне тамамлаучы ата-аналар буларак та катнашты. Урта мәктәбендә белем алдым. Экзамен имтиханнарны бик уңышлы гына биреп чыктым. Результатлар балалар белән бик канәгать. Алда инде Казанга китергә дип уйлыйм. Спортта уңышларга ирешкән укучыларга район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров ГТО күкрәк билгеләре тапшырды һәм алга таба уңышлар теләде. Медаль алучылар арасында кызлар күбрәк булса, спортчылар сафын егетләр тулыландырды. Хорошо отучились, самые хорошие учителя нам попались, все было очень замечательно. 11 лет пролетели очень незаметно. Хочется сказать спасибо учителям. Котлауларга изге теләкләр, җыр-шигырьләр белән әти-әниләр дә кушылды. Михайловская средняя школаны тамамлады. Пучинцова Зарина Валиевна кызым. Отличница, медалистка. КФУга барга җыенабыз. Саубуллашу вальсы мәктәп еллары балачак белән саубуллашудыр. Алда юллар, сәләтләренә тәңгәл килгән һөнәр сайлап озын юлдан ышанычлы атларга язсын. Мөнира Арсланова, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе.